ашык кешем. Эшең белән гасырларны узып кара. Мин бит сиңа бүләк кенә, тик күз ачып йомган ара. Гомерен матбугатка, әдәбиятка багышлаган әдип бай тормыш юлы уза. Без бүген аның шигъриятенә күзәтү ясарбыз, җырларын тыңларбыз, телевидение фондында сакланган язмаларын карарбыз. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое шагыйрь һәм журналист Госман Сәдә. Госман Мохтасар улы Зәйнетдинов 1949 елның 23 февралендә Башкортстанның Аскын районы Әмир авылында туа. Мәктәпне тәмамлаганнан соң берникадәр вакыт Аскын һәм Карайдел район газеталарында эшли. 1967-72 елларда ул Уфада Башкорт дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегендә укый. Студент елларында ныклап әдәби иҗат эше белән шөгыльләнә. 1972 елда Казанга күчеп килә. Татарстан коммунисты журналы Яшь Ленинче газетасы редакцияләрендә эшли. 90-нчы елларда аның журналистлык хезмәте Шәһри Казан, Мәгърифәт, Атаның Татарстан газеталарында дәвам итә. Мәхәббәт юлы, Җиләкле тәрәзәләр, Тайфун күзе, Ярату ява исемле китаплары дөнья күрә. Җыр текстлары авторы буларак та билгеле. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. 2014 елның 14 гыйнварында вафат була. Госман Сәдә беренче шигырен мәктәп елларында, 6-нчы сыйныфта укыганда яза. 7-нче сыйныфта укыганда «Елмаю» дигән хикәясе белән конкурста катнаша һәм аңа китап бүләк итәләр. Бөтен класс аны язучы дип йөртә башлый. Өйрәндем мин күп сыйфатка, табигатьнең үзеннән. Шат булырга язларыннан, сабырлыкка көзеннән. Өйрәндем мин җитезлеккә, елгыр булан улыннан. Күңелемдә саф булырга, иртәнге таң нурыннан. Җыр язарга тургайлардан, яратырга аккыштан. Вакытында өлгерергә, җитлегергә арыштан. Табигатьтән күп сыйфатка өйрәндем кечкенәдән. Ә әдәпкә, инсафлыкка мин сездән, кешеләрдән. Әтием Мохтасар сугыштан инвалид булып кайткан. Әнием Шәмсет Әлига дөньядагы иң яхшы, мәрхәмәтле, игелекле кешеләрнең берсе. Аларга гомерем буе рәхмәтлемен. Алар мине какмадылар, сукмадылар, һәр вакыт уңай яктан күреп тордылар дип искә ала шагыйрь үзенең балачагын. Күтәрмәгән күпме йөк, әнием иңе, иң авыр йөк дөньяга китергән мине. Яңа йөк өсти барган минем һәр көнем, төннәрен уяу чыккан, какмый керфеген. Кайчан аңа иркенләп сулыш аласы, дөньяга килгән тагын 9 баласы. Йөген унга тапкырла, димәк кимендә җир шарының яртысы әнкәм иңендә. Ә яртысы кемдә дип бүлмә сүземне, әниемнең иңенә төшер күзеңне. Госман Сәдә университетта укыганда җитди рәвештә әдәби иҗат эшенә тотына. Шигырьләре Башкортстанда чыга торган альманах битләрендә, газета, журналларда басыла башлый. Без аның белән керү имтихан вакытында таныштык, бергә имтихан бирдек. Аннары безне аның белән чакырдылар Башкортстан телевидениесендә тапшыруга, һәм без анда яшь шагыйрьләр буларак шигырь сөйләдек. Һәм 5 ел бергә укыдык. Шул вакытта шагыйрь буларак Госман үзенең шигырьләрен генә күрсәтеп түгел, яшәү рәвеше, ничектер кеше арасында гөл бөтен нәрсәне дә шигырьгә әйләндерү белән аерылып торды һәм ничектер мөрәҗәгать итә иде, гөл елмая иде, шигырь белән яши иде. Шул кадәр шигырь фанатын сирәк күргәнем, башка хәтта күргәнем дә юк иде. Менә шулай яшәдек. Безгә аның белән без Акчарлаклар дигән әдәби түгәрәк оештырдык. Аның хәтта мин инде журналист булсам да шигырьләр яздым мин дә аның белән бергә. Һәм biz шулай ярышып яздык. Аның шигырьләрен карасаң, китапларын карасаң, шул шигъри фанатлыгы, шигъри камиллеге, хислелеге тулып тора. Яздым сине шигырем. Белмим, кемгә кирәк син? Әле нинди кыюсыз, үзем кебек бигрәк син. Иң әйбәте
мин сине утка ташлыйм. Кил бире, шигырь утсыз тудымы, кысканың гомере. Ишетүгә шул сүзне, шигырем тузып китте. Очып китте кош булып. Җилне дә узып китте. Алма җыйган бер кызның килеп кунды иңенә. Кояш та карап тора, кара төрткә миңенә. Шигырь бит ул язмышым. Юк, утлар да якмадым. Кыюсыз шигыремнең кыюлыгын акладым. Туган илнең үзе кебек туган тел дә берәү генә. Туганда ук иман нуры ингән татар йөрәгенә. Мөлдерәмә нурлы таң тугач, шык тамчысы җиргә сарылгач, сайрамасын ничек сандугач, күңеле тулы ялкын моң булгач. Җыры оча иңнәп турайны, җыр канаты алтын буяулы. Моңнан гына торган шул таңны кинәт кызым елап уянды. Ник елыйсың булай, шу кызым? Йом күзеңне, йокла йылдызым. Сайрасынла, кызым, сандугач, җырны шулай эзлеп сагынгач. Бишегенә кулым кагылгач, пышылдады кызым. Сандугач. Сабый тынды, елау басылды. Сандугач, дип теле ачылды. Ул Башкортстанның Карайдел асқын ягыларынан бит инде ул Карайделендә искә төшерә иде үзе асқын районыннан булса да. Төньяктагы Башкортстанның төньягында анда Перемгә дә якын иде үзенчәлекле диалекттан һәм барыбер анында милли хис көчлерәк булды. Һәм татар урамы дигән бер шигырь 6 миллион татар халкына һәйкәл булып тора. Салават һәйкәле янында мөселманнар зираты инде. Татар зираты дип аталмый, мөселманнар зираты. Шул зират үтеп барганда инде Салават һәйкәленә барганда инде зират янында мин бер урамга игътибар иттем. Татар урамы дип язып куелган инде. Авыл кебек кенә инде ул бик бәләкәй генә урам инде. Күп булса бер 5-6 йорты булгандыр инде. Бу миңа тәэсир итте. Һәм мин шул турыда 3-нче курста укыган вакытта университетында Татар урамы дигән шигырь яздым. Урамнарга бер үк чыга күрмә. Бурый гына февраль бураны, бар Уфаны урап байкап киләм. Кайсы якта татар урамы? Табалмагач сорап, сорашып та, мин эндәштем урам чатындагы сакаллары ап-ап бер картка. Ул күрсәтте төртеп зиратка. Бу урам ул зират эргәсендә. Алты гына аның йорты бар. Мыржалардан көндә төтен чыга. Димәк татар яши, җыры бар. Кайчандыр беләм, көлгәннәрдер, шушы якка төртеп зиратка. Татар сүнәр, татар китә алмаз, зиратыннан һич тә яракка. Әмма ялгышканнар, татар яши, кичеп ничә гасыр буранын, 6 миллион татар туганым. Сиңа һәйкәлдер ул 6 йортлы шушы урамын. Ул чакта әлеге шигыры шактый шау-шу уята. Студент егеткә татар урамы дигән кушамат та тагалар. Ә ул югалып калмый, тагын да үҗәтләнеп иҗат эшенә чума. Заман рухын, чур сулышын тоеп яза. Казанга килгәч шагыйрь үзенә сәдә дигән тәхәллүс ала. Ул фарсычадан гади дигәнне аңлата. Гәрчә шигырьләре аның фәлсәфи, тирән эчтәлекле. Бөек татар теле, бөек Тукай теле мине Казанга алып килде. Гыйлемне гомер буе инде менә теге яшьлегемдә, бала чагымда алгач инде Казан тартты үзенең татарлыгы белән. Татарча иҗат итәргә теләү хисе мине Казанга алып килде. Картаялар сүзләрдә, теше төшкән атлардай. Китә тора картларда, сүз кадерен саклардай. Бер телдән икенче тел кыла икән өстенлек. Югала сүзләр эреп, кымга сеңгән су кебек. Аңламыйм күп сүзләрне. Картайып алар үлегән.
Қортайсақ әгәр бездә, ни қалыр туған тілдән. Осман Сәдә иҗатында балладалар аерым урын тота. Сугыш җырын сүрәтләгән шигъри әсәрләрен тетрәнмичә уку мөмкин түгел. Аларда ил өчен авыр көннәрнең бөтен кырыслыгы, сугыш афәтенең ачысы чагылыш тапкан. Шагыйрь тыныч тормышның кадерен белергә, яу батырларын онытмаска чакыра. Ятып қалған соғыш шоқырында туған елім жеңіп жыра-жыралай демек бұл жаралар турында туған елім жеңіп жыра-жыралай демек бұл жаралар турында. Автор яшәү, гомер, аның кадере, мәгънәсе турында уйлана. Бу уйлануларына табигать күренешләре аша килә. Шагыйрь искиткеч осталык белән ул күренешләрне шигъри бизәкләргә әверелдерә. Кайтып киләм күксел кырлар буйлап, кар суларын йөреп теземнән. Кыш белән яз шашып тартышкан чак. Шана юлы инде өзелгән. Киңлекләрдә зәңгәр яз сулышы. Сайрый тургай, кырлар иркәсе. Кыш китмәскә күпме тартышмасын, шау биредә апрель иртәсе. Акыл белән хисләр тартышкан чак. Күңелемдә тоям уяну. Кар суыдай эреп парга оча. Салкын акыл, кышка уйлану. Бу минутта нидер табырмын күк, ни беләндер арам өзелгән. Язларыма таба каршы барам, кар суларын йырып теземнән. Түшләремә яңгыр керә, бәхеткә аны юрайсың. Мәхәббәткә һәйкәл салыр шагыйрь булып китте ул. Шигырьләрне инде Хасан Туфан да укыган инде. Йөрәкләр турында языла. Сөюдән ярыла йөрәкләр дип, бу бик нык тәэсир иткәнде. Хасан абыйга ошаган бу. Зөлфәт инде бер мәртәбә инде Хасан абый сез сораган егет шушы була инде дип, нидә матбугат йортында, Бауман 19да ул вакытта коридорда мине күрештерде. Хасан абый артка чигенде инде. Кит әле син менә улым дип, менә мине шулай итеп кочаклап алды. Сөю сүзедә утта кыйлган, аның ялкыны жанга уелган. Ялкынлы яшен, жандагы балкыш, хыянат килсә, кагылса ялгыш, яшен шаткысы шартлап кабыныр, нәфрәт учагы жанны яндырыр. Нәфрәт сүзедә ялкында туган, мәхәббәт нәфрәт йөри бер юлдан. Сүзнең ялкыны әгәр сүрелсә, кулның салкыны жанга үрелсә, җирдә кешеләр бик кыйммәт түләр. Жанда беренче мәхәббәт үләр. Мәхәббәт үлсә, нәфрәткә чират, жанның үзендә яташак зират. Сүзләр дә әүвәл утта кыйылган, мәхәббәт булып жанга уелган. Син дә мәхәббәт телендә сөйләш, сүзем ялкыным жанга ут өләш. Бу елны игълан итәм, мәхәббәт елы. Мәхәббәт нуры кунса, йөрәккә җылы. Тасмалар чәчәк белән бизим җир шарын.
бәхеткә юлдаш булсын, сайрар кышларым. Сөюләр кавышсын да гөрләп туй уссын. Дөньяга килгән сабый назга туйынсын. Онытсын бөтенләйгә тыллар сагышны, яман сүз җәрәхәтен, рәнҗү каргышны. Һәр йөрәк янсын дөрләп, сөйсен, сөелсен. Парлар үткән юлга йолдыз сибелсен. Һәр кемгә җитә йолдыз, күңел киң булсын. Сөюгә илткән юллар бары уң булсын. Мәхәббәт нуры кунса, күңелгә җылы. Һәр елны йыгылан итәм. Мәхәббәт йылы. Мәхәббәт лирикасы үзенә хас бер нечкәлек белән сурәтләнгән. Шагыйрьнең лирик герое мәхәббәтнең татлы газапларында яна, хисләр дәрьясында yüзә. Yaşның birinci nurları Tağlarda tağlarga sivile Sindir ol, sindir ol, sindir ol Kıyaşlı tağ kızı eyzile Sindir ol, sindir ol, sindir ol Kıyaşlı tağ kızı eyzile Тұтқында шиғыр язың түгел, ол философик, фәлсәфи күзліктен ұза. Атнабайның мындай сөзі бар, әллә бізге ақыл кірәм екен, шығам екен, әллә кіргені деген юллар да бар. Бәлкім теге шағирінің ақылы шығып кеткен ұшырағы да бардыр. Ол біттігі хис кішісі. Менә бұлар бітінісі енді яшетә. Қолыңға қаламың болғаш, язмыша тұрып болмай. Ол язу безнең яшәүнең бер яме инде. Шигырь язып кына кем төзәткән бу тормышның кире якларын. Син шигырем шахид, синең белән хакыйкатьне һәр чак якладым. Сине артык янып сөйгәнгәдер, дошманлаштым якын дус белән. Утлы күмер чәчтем, ут чыкмасын. Җыям аны хәзер уш белән. Мин генәме утлы күмер җыеп, бармакларын кулын пешергән. Гомерләре күмер булып янган шагыйрьләрне искә төшерәм. Госман Сәдә шагыйрь генә түгел, тәрҗемәче, журналист, публицист та. Республика басмаларында әдәбият сәнгать бүлеген җитәкли. Күп санлы мәкаләләр, рецензияләр яза, замандашларының иҗат портретларын сурәтли. Узак еллар балалар матбугатында эшли. Нәни дусларын да онытмый. Алар өчен мавыктыргыч шигырьләр иҗат итә. Мен студент вакытта ук шушы яшәенчә эшләй башладым. Һәм эшләгән вакытта менә шул Госман абыйларның кул астында дип әйтгәндә, ул чагында ул әдәбият сәнгать бүлеге мөдире, мин инде әдәбиятка гашык буларак, һәм үзем дә шигырь-мигырьләр язган кеше буларак, аның белән инде күбрәк аралашырга туры килә. Ул мине күрүгә инде, безнең автор килгән, син безне көн сайын икешәр хат белән теге җибәреп
Құтлый тұрғаның деген көген құтлый деген сөзінде құштырнақлар ішінде шынапта теге шиғыр я мәқалә жібергенмін енді олаларға келіп кіріп тұрған. Бұл вақытта көз алдына кетірмесе бітін мектепте оқып жүргенде сеңа хатлар жазып тұрушы шушы Ғосман абайлар белән эшләр без дип инде. Язучы шагыйрь өчен аның китабы чыгу зур сигнеш була торган. Әлбәттә без менә шу китаплар чыккачтан бер-беребезгә үзебезнең китапларыбызны бүләк итәбез инде. Аны әлбәттә кул тамгалар язып, менә миңа Ғосман абый язып бергән булган үзенең мәхәббәт елы дигән китабын чыгу шатлыгыннан уларның 85 елына чыккан һәм шул елны димәк ел башында чыккан булган 24 апрельдә миңа язып бергән булган. Сиңа шигъри уңышлар теләп, иҗатыңа уңышлар теләп дип язып бергән Ғосман Сәдә дип язып калган үзенең имзасы белән. Аның белән бергә эшләгән елларда аның җырлары дөньяга пәйда булды. Менә шушы Резида Әхиярова белән язган җырлары бигрәк тә Әссәламу алейкум. Аны 5 яшьлек Муса Маликов башкарды ул вакытта бөтен радиодан һәрвакыт яңгырап торады. Ишенеп йөрер иде Ғосман абый. Сигенеп йөри инде. Аның бер атлы дәртле шундый җырлары иҗат итте ул. Балалар матбугатында ана түгел әле бит әле безнең яшьлегенчедән соң башка олы матбугатка киттек. Журналист мәгънәсендә журналист публицистикасы булсынмы, аның әдипләр, замандашларыбыз турында зур язмалары, әтрәфле язмалары булсынмы, алар бөтенесе дә менә безнең мирас булып калды инде безнең тарихыбызда, әдәбиятыбызда, мәдәниятыбызда. Шушы мирасын барлап аның туган ягы Аскында булдык Башкортстанда, аның сеңлесе Мәхүзә апа белән дә очраштык. Аның хатирәләреннән тергездек Ғосман абыйның образын, балачак образын, әнисенең, аның әтисенең кем булганнары турында да ачыклап, алар турында яшәп алдык. Балачагында нинди кызыклы хәлләр булган, аларны да искә төшерделәр. Һәм инде музейда, шунда Аскын музейында булганда да, буларның өендә булганда да, Мәхүзә апалар өендә дә бик күп фотографиялары саклана. Аллага шөкер, әле музейларда түрдә урын алыр дип уйлыйбыз Аскында да. Безнең Татарстанда да шушындый Ғосман Сәдә кебек шагыйрьләребезнең иҗаты өйрәнелер һәм менә шушы мираслары киң кулланышта булыр дип өметләнәбез инде. Мин үземне һәрхәлдә бәхетсез кеше димәс идем. Димәк, минем сүземне дә ишетәләр, минем язуымны да укыйлар. Һәм мин шундый ук бәхетне кулына каләм тоткан, сәхнәгә чыгып җырлаган, биегән һәр кешегә телим. Гомумән иҗат кешесенә генә түгел, гомумән йөрәгендә татар каны типкән һәр кешегә телим мин. Дус, тату булып, мотор итеп яшәүләрен телим. Безнең көчебез әнә шундадыр. Бер-беребезне аңлауда, бер-беребезнең кадерен белергә кирәк. Менә шушы бердәмлек, бергәлек татар кешесен көчле итә. Яшәү белән үлем арасында мин кабыздым гомер шәмнәрен. Шул шәмнәрен бер көн сүнгәчтен дә җир яктысы булып яшәрмен. Ғосман Сәдәнең исеме, матур җырлары, якты шигърияте халык күңелендә сакланыр.